Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта гаҗәеп актив ханым. Күбебезгә, өлкәннәргә дә, яшьләргә дә үрнәк ханым Сиринә Сәлимшина Шаһимәрданова. Сиринә ханым, исәнмесез. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле тамашачылар. Сиринә апа, мин сезне студиябездә күрүемә бик шатмын. Менә тапшыруыбызның башында ук та мин әйтеп үттем. Бик актив ханымнарның берсе дип әйме. Үрнәк ханым булуыгыз турында соңрак сөйләшербез. Менә башта әйтегез әле. Сезнең активлык ул кайдан килә? Субханалла, инде ылыгайган көндә дә әле сез үзегезнең энергияегезне югалтмыйсыз. Үзегезнең гаҗәеп зур планнарыгыз бар, әйме? Менә бу активлык сезгә каян килә? Хөрмәтле Инҗи ханым. Бу активлык минем бәлки тумыштан да булгандыр инде ул. Аннан соң әйтеп үтим, безнең әтиебез бик зур галим кеше булган. Аннан соң ул мәрхүм булганнан соң аннан бик зур мирас калды. Шушы мирас бер әйтик, мирас дип әйтү ул 160 китап кул язмалардан булды инде. Шушы мирасны бит безгә аны халыкка күрсәтергә кирәк иде. Аны дөньяга чыгарырга кирәк иде. Менә шушы эшләрне башкарырга миңа Аллаһ Тәгалә бик активлык бергәндер дип уйлыйм. Менә сезнең гаҗәеп кызыклы тормышыгыз, әйме? Менә шушы китабыгызда. Сезнең китапларыгыз бик күп. Берничә менә монда безнең өстәлебездә дә ул китаплар бар. Һәм нәрсә дип әйтим, менә һәрберсе үзенә бер төрле чынлап та сез әйткәнчә мирас, әйме? Менә мин сезнең Маңгай сырларына уелган язмыш хатирәләре дигән китабыгызны карап чыктым, укып чыктым күп кенә урыннарын, Сиринә апа. Һәм сез анда әйтәсез, гыйбрәтле, кабатланмас язмыш дисез. Үзегезнең язмышыгыз турында әйбит. Һәрбер кешенең ниндидер тормышында гыйбрәтле хәлләр була. Ә менә сезнең тормышыгызда иң зур гыйбрәтләрнең берсе ул нәрсә иде? Хөрмәтле Инҗи ханым, мин сөйләүнең башыннан әтием турында башлыйм әле. Бүтән эшем әтинең шушы кул язмаларын рәткә китереп дип әйтәм инде. Шулар белән эш итеп, әтием турында беренче китабымны чыгарудан башладым. Бу китапны да чыгаруга сәбәбе әтиемнең калдырган, безгә язып калдырган васияты иде. Менә ул васият та бар бездә бүген. Ул васият 1970 елларда, 73 елда дип без фаразлыйбыз инде. Безгә язып калдырган шушы үзе 75 елда мәрхүм булды. Мен үзем әйтеп китем инде, мен үзем Башкортстан кызы. Мен Октябрьский шәһәрен, монда да ишетүчеләр бик күп. Бу Башкортстанның Октябрьский шәһәрен Нарыш авылы аның янында. Әтиебез Исмәгыйль хәзрәт шушы Нарыш авылында туган, шунда яшьлекләрен үткәргән. Аннан соң ул Татарстанга барып, Кәрәкәшле Ютази районы Кәрәкәшле авылында да эшләп гомер иткән, балаларны үстергән, гаилә корган. Аннан соң инде 50нче елларда, улайлы 41-45 елларда сугышка барып, шушы сугышта бүтән Европаны дип әйтик, айкап чыгып, гизеп, шушыннан әле ул үзенең кисә дәфтәре диләр инде, блокнот язып алып кайткан, 5 ел язып апкан шуны һәр көнне. Менә шушы китапны укып без әйтик, хайран калдык, шак каттык. Аны әтинең шушындай менә яза, үзе язган. Аннан соң бит әле ул теге чит илләрдә йөргәндә бит әле ул үзе татар кешесе. Әле ул заманда русчаны да бик әйбәт белмәгән бит әле ул. Шуңа күрә ул теге чит илләрдәге бүтән ниләрне, исемнәрне язып барган. Һәр бер шәһәр, ил, һәр бер анда барган җирләре, кайткан җирләре, бүтән өсөн таулар, елгалар, бүтән исемнәрне шушыларны язып барган. Әйтик, бу блокны, бу алып кайткан без аны инде теге сугышта язган китап дип атадык. Шушы гарәп шрифты белән язылган әле ул. Аны үзебезгә укыр өчен аны безгә кириллицага тәрҗемә итәргә туры килде.
Мен өзім 4 yıl Bulgar мәчетін оқып шықсам да, аны тәржіме ете алмайды едім. Аны бір ұста абыстай бізге тәржіме етіп берді. Иске имланы ауыррақ. Иске имланы бек ауыраны үзләштірге деп әйтек. Шуңа күрә шушы қул язмаларны бізге оларның бит қашан язылған, кім білән бірге отырып язғанмы, үзігіне язғанмы, кім турында язған, оланда шиғырлар да бар, оланда насихатлар да бар, вағазлар да бар. Онда шушыларны шушы тәржіме еткеннен соң, менің башқа деп әйтегенде, меңа ярдәм итүшеләр дә барды. Минем дустым бик дини дустым бар. Ул миңа ярдәм иттинде, киңәш итте. Менә әтиеңнең васыяты бар шундый. Хәзер менә шушы кул язмаларда булгачтын, әтиең турында китап язарга кирәк диде. Мин бик ни дип кенә әйтим инде, китап язарга ябыштым дип әйтик. Мин бит гомер буе рус мәктәбендә укыган. Мәскәүдә рус телендә зур белем алуны рус телендә булды. Дуслар рус телендә. Шуңа күрә бик авыр булды миңа китап язуы дип әйтик. Китап язуы бик авыр, чөнки мин татарча матур җөмләләр яза белмидер идем. Әничә китеп язарга, аны бит чыктым аркылы күпер дип язасы килми. Күпер аркылы чыктым дип язасы килә. Язасы килә дә бит, мин матур итеп җөмлә яза белмим. Бик тотындым, яшь чакта бик укымадым. Галимнәр татар китапларын укыганым юк иде, ансын чынлап дөрес итеп әйтә алам. Укыганым юк иде. Тотындым укыга 2015 елны. 50-60 бер зур галимнәр китапларын алып, шул китапларны укып чыктым бик әйбәтләп, бөтенесендә укып булмый инде аның, кайберләрен укып та чыктым. Аннан соң мин бик рәхмәтле безнең ТНВ тапшыруларына татарлар, аннан соң халкым минем, анда тагын шундый татар ниләре бар, тапшырулары, шуларны менә бәлки берәрсе ишетсә көлеп тә куяр, мин берәр сүзне ишетәм дә, шуны язып куям да, шул сүзне ничектер үземнең китабыма кертәм, аны тегеләй дә әйтәм, булай да әйтәм, тормышта кулланам шушы китапны язырга. Аннан соң рус теле бит инде әйтик бик бай, шушы рус телләреннән сүзне алам да, минем журналист дусларым бар иде, кемнәр татарлар, бик татар филология ниләрен бетергән факультетларын. Мин әйтәм, шалтыратам да, устым, бу сүз ничек татарча? Хәзер Сирин апа диде, татарчага әйт. Мин шушлай иттереп, шушы китапны, менә бит ул китап. Шушы китапны мин язып чыктым. 2017 елда минем юбилеем иде, 75 яшьлек. Шушы юбилейга Айдар улым минем 1 февральда, 31 январда шушы китапны алып кайтып тоттырды. Әни, менә синең шедеврың диде. Менә бу бик зур бүләк булды инде миңа. Үз-үземә. Әйе. Менә шушы бу китапта әйтик, бу китапта Исмагыйль хәзрәтнең әтинең монда тормыш юлы да, монда гаиләсе дә, монда 5 еллык сугышта, монда аннан соң сугыштан кайткан елларда аның дини хезмәтләре, ул бик зур галим булып дини хезмәтләр күрсәткән шушы Нарыш авылында бүтән йолаларны, әби бабалардан калган йолаларны үткәргән, бүтәнесен шунда. Аннан соң күрше тирәләренә әйтик, күрше авыллардан да килгәннәр, намаз укырга да өйрәнгәннәр, Коръән укырга да өйрәнгәннәр. Аннан соң әтиебез бик әйтеп үтәсем килә, ул галим булган. Шын галим булган ул. Чөнки бүтән мәҗлесләрдә ул Коръән китабын укып ала да, шунда ук аңа тәрҗемә ясап бирә. Моны бит бүтән кеше дә аны эшли алмый бит. Ничек итеп менә шул дин тыелган заманнарда, намаз укуларда тыелган, никахлар укулар, дини йолаларны үтәүләр дә тыелган заманда, ничек итеп шулай дини гыйлемне тарата алган икән дип әйтик,
әйтек мына мен үзімде мына менің исемде шулды мына тігі ураза уақытында тәрзе пәрделерін құрып, ишікні беклеп жабып, шулай итіріп ураза тұтқанларын, онан соң намазларны бек қышқырмегіне, әкіренгіне оқығанларын, урамда бит алар сөйлешіп те жүрмейлер, бір-бірсі білен ол дин турында бит сөйлешу жоқ еді. Шуңа күрә әйтек, бізге де бектігі қышқырып әлі әйтіп тігі дұғалар оқыту жоқ еді. Әкіренгіне. Мына шуңа күрә әти бек тәртиплі кіші болған еді. Бек ақыллы, бек тәртиплі. Шул шақлы нешектір ғайләсін де соқлап қалған. Динне де соқлап қалдырға ярдәм еткен, зор үліш күрткен деп әйтек. Аннан соң мен бек зор хәзинә деп ойлым, bu әби бабаларының, әтилерінің шәжәрәсін тұрғызу. Ол шәжәрәні тұрғыздым мен Аллаға шүкір. Мен ол шәжәрәні улам бір тарихшы кішіні сұрап, бір дүрт буынны таптырған едінде. Шуңа күрә әр нәсілінің буыннары шәжәрәдә туплана, жиде буыныңны білу бұрынғыдан құппана деген сөз бар. Бұл сөзлер бик керекті бетінде бізге. Шуңа күрә ол бір дүрт буынны тауып, меңа тауып берген еді. Аннан соң енді өзімізден башладым. Шулай тіріп, мына мен ясаған шәжәрәдә бір 250 туған деп әйтек. Туғанлар енді, онда бүтінісі де туған. Сіз бітелі міне шушы шәжәрәлеріні ясағаннан соң туғанларығызны барлау үшін қонақ жиып, міне шушылай туплағанда кіші? Әмин бітелі мына шушы шәжәрәні ясағаннан соң, башта мен аны шақмақлап, мына бек ғады етіп ясадым деп әйтек. Шүнки аны бітәлі апқайтып тапшырыға керек, Башқұртстандағы туғанларға. Анысында әйтіп өтегелі мына шәжәрә ясушылар болса, тырышығыз ғына, тырышығыз ясарға. Шүнки мен ясағанда шәжәрә ясауда бек ауыр болды. Қай бір туғанлар әйтелер, Сирина, сеңа нәрсеге керек ол, неге тұтындың сен аңа дейлер. Ул бит әле шәҗәрә эшләгәндә, менә баштан үткән буларак Сирина апайымы, миндә үзебезнең шәҗәрәне барлаганда, аннан алган ниндидер шатлык хисе, аны әйтеп бетереп булмый. Аны әйтеп бетереп булмый, шуңа күрә теге сиңа нигә кирәк ул дигәндә, минем ашуым да килеп куядыр. Бәймәйтәм сезгә ничек кирәкмисең ул димин. Менә шул шатлыкны тоеп өлгермәгән кешеләр бирәдер ул сорауны, әйбет. Аннан соң шәҗәрәне кайтып тоттыра башлаган идем. Бу тагын юкмы? Бу тагын юкмы диләр. Менә булса да бик кызык хәл. Шуңа күрә дустым мен әйтәм, менә мин бер гаиләгезгә берне бирәм инде. Калганым мен әйтәм, сез үзегез инде нигә тагын шушны таратасыз инде, күбрәк итеп таратасыз. Аннан соң бу шәҗәрә битәр ул теге матур итеп ясап куйган стенага әйтек диварга элгән агач кына түгел ул. Ул бит әле менә безнең туганнар белән аралашу. Аннан соң безнең туганнар белән туганнар арасында күпер дип әйтик. Менә шушы бик зур нәрсә ул. Менә мен шулай дип әйтәм инде, үзенең баштан үткәч бер үк генә шәҗәрәләрегезне ясарга тырышыгыз. Туганнарыгыз белән аралашырга тырышыгыз. Аннан соң менә тагын әйтеп үтим, шушы шәҗәрәне ясап илгәчтен диварга элеп куйгачтын минем балалар чабышып жүрдиләр әле. Минем Аллаһым әйтә, Әмируллым әйтә, Дәвани каралы. Вот этот мальчик, хәзер инде балалар урысча сөйләшә инде, анысы хәзер инде татарча да, урысча да шунда. Вот этот мальчик, он же ровесник мне. Где он живет? Ул кем ди? Белдегезме? Менә бит нинди бу бит аралашу дигән сүз. Бу бит танышу, белешү дигән сүз. Аннан соң әйтеп китек, шушы нидән файдаланып әйтеп китек. Ике туганнарны, иш туган дигәнне сүзне дә белми инде хәзер безнең туганнар, балалар. Ике туганны да белмиләр. Белергә бит кирәк. Аннан соң әйтик, инде хәзер китапны да әйттем, шушы китапны бастырып, бөтен туганнарыма тараттым Башкортстанга кайтарып. Укыгыз, күрегез дидем. Аптырадылар инде. Но әйтик, әмма ләкин шушыны эшләдем. Китапны безнең Казанда Академия наукта, урысча әйтәм инде, Фәннәр академиясында презентация ясадым. Презентацияда урысча сүз инде, аны китап туйда диләр. Тәкъдим итү булды. Шунда бик зур галимнәр шушы китапка, аннан соң безнең Исмагыйль хәзрәтнең хезмәтенә бик зур бәя бирделәр. Бик зур бәя бирделәр. Андагы сөйләүчеләрнең сөйләүләре белән мин үзем
Olarның söylemleri bilen, olarның foto resimleri bilen şuşunday albüm yasap, olarның her birisine tarattım. Mene olar. Her birisinin fikirleri. Her birisinin fikirlerini yazıp, foto resimlerini şuşunda koyup, şuşu albümlerini olarga tarattım. Şuşu işini işledim. Mene Sirin apa, eyde şuşu urunda tamaşaçılarga sizning babağızның İsmail Hazretning balalarına yazıp kaldırgan vasiyetinden bir kıska gına üzükni bulsa da okuyayım eleyme. Mene biz yaş şağında anlap bitirmey turgan, lekin yaş bargan sayın anlay turgan bik kadirli sözler var. Mene benim ko'nglime bik yatты iň başta. Balalar, gümürler bik tez öte eken. Gümürning şovlap akkan şişmeden safrak şağı, ko'ngilning gürlep üsken yem yeşil yafrak kibik vakıtı var idi. Üttü şul yeşlik zamanım, qaytmas indi ol mengi. Tik silene tillerimde, urnaşkan kalbimde degeneymi. Şiir kibigirek ettirip de yazıp, şul kadar matur sözler yazgan. Şiirlerde yazgan ol. Fanni dünyada vakıtta bir jirden köçteneş kilse, edem balası şunu yarata. Şunun kibik dua barsa, meyitler de şatlana. Şulay balalar, dünyada vakıtta nigine işleseng de buldırıp bula. Targına kabirge koyup balşık uyup gitkennin soňunda işimiz bik korkыныç bit. Allah huzurunda jawap biresimiz var. Şuňa görä ol özüniň balalarına, anyklaryna dua okura koşkan eýbet. Mine okusaň, Alanda var. Mını jylamış okup bilmey. Bik şol şaklı, ondan soň anyň bit bu vasiyetni köp kişiler anı uylylar bit bu miras bulu dip. Miras bulu gine tugil mında. Bu bit ruhi vasiyet, ruhi. Mında bit ul üretken bizni nişik yaşarga, nindi yoldan jürürge, ınıklarımızны nişik terbiyelerge. Mına bit ul nersege üretken bizni. Mine bit ol özü de eytken, balalar, min bit özüm işinde, şulayok sizning işinde bik korkamın. Nik digende balalarga dini terbiye biri, ata analar üstünde zor burış bulup tura degen. Mine bu vasiyetni okugandan soň uylanasың. Bu şınlap da bik kadirli sözler. Hem indi bu Sirin apa sizge gine tugel, sizin anıklarga gine tugel. Bu biz eytemiz, bu urnek eli, yazı işinde urnek bile. Şulaydı biz her bir jirde. Minan bit bütün jirde taratıp jüreyim. Hemme biz işinde, mine bar tatar kişisi işin yazıp kaldırılgan tilekler. Sirin apa, hünerigiz boyunca kim idigiz siz? Min Moskovda zor institut, texnologiya institutunda okup çıktım. Bu injener, химик, технолог. Men Ministerstvo bытовой konkurs hizmeti ko'rsatuv ministrliginde işledim. Men 69-yılda onda kelgen idim. Ondan soň men 2004-yılda Milliy bank da bizning hoja şunda gitti de, bizning Bagachov hojabız şunda gitti de. Ol bir neçe kişini onda alıp, men de şunda elegip, men ta'min etүү bölügünde işledim ömür boyu. Ondan soň eytip ötek, men şu 69-yıldan men 2007-yılda gına pensiyaga gittim. Layıklı hizmet nisine, yoluna. 50 yılga yakın işlegensiz boldu. Bir hoja bilen işledim men. Mana ansın bir jerge eytip koýmuşum. Ortak til taup işlew. Ansı buna nişekni. Ondan soň buna bu Milliy bankka onda men 13 yıl gına indi işledim başta şol ministerlikte. Şunda aytlar, niye sen onda gittin degenleri, onda da at gerek bolgan dedim. Mana bunda kitapta var ol, at kibik işlew dedim men, hizmet. Kişini hizmet gine etek etip. Şulay Sirin apa. Balalarıgız, mine eyde goýlegiz turunda da silep ketigiz ele. Özügizning ko'ngligizge salıngan mirasını balalarıgızga bere aldygızmı? Bir ulum Moskovda, Germaniyada hizmet etti. Şundan hizmet edip kaçkaçtın. Eti ani ya budu jit Moskva'ya deyip gitken idi. Haman şunda yaşay. 5 bala üstür Allah'a şükür. Subhanallah. 4 malay bir kız. Subhanallah. Şuna göre kişi ulum. Bizim de şu kişi ulum bilen bir üyde yaşayık deyip eydik. Biz
3 буын бірге яшейбіз. Міне, біз 3 буын. Biz iliki zamanda da şulay yaşagan biz deyip eytik. İliki zamanda bunda Salim Şah babay bilen eviler bulgan, eti bilen eni bulgan, biz balalar bulgan biz. Bu 3 buın o zamandan. Ул бит гомер-гомергә татар гаиләсендә 3 буын яшәү, ул гадәти күренеш булган. Гадәти күренеш. Хәзер сәер күренеш. Bir kirekli iş bulgan ol deyip eytik şunday. Hazır da mına biz Aydar ulubuz bilen biz şuşu 3 buın birge yaşayız. Allah'a şükür, şeksiz şükür varsına balalar bilen. Bizden dinli gaile negiz deyip eytik. Ul Tatar Müslüman İşmekerler Asosiyasyasının prezidenti. Ul indi dinni alıp barışı deyip eytik. Üyde bulaytırıp dinni tutup duruşu. 3 balara din namazda, kelin de namazda, min de namazda. Bizden babaygına deyip eytik indi anı hazır babay etiyimiz. Ravil Gabdülnur ulu. Ул biraz mına şirlebirek, eli bir 2-3 yıl ul şirlebirek de tura. Ul mına namazlarını okuyalmay. Emme lakin bizge bütün nilerin biri butura indi. Hayır Fatihası. Hayır Fatihasını bizge biri butura. Şuna göre bizim gailemiz mına şunday. Менә алай булгач, Сирин апа 3 буын яшәгән гаиләдә һәр вакытта да бит инде сорау туа. Ничек кенә булса да, ул барыбер яшьләрчә. Балаларча, оныкларча, ул киленнәр үзләренчә, әби бабай үзенчә. Бит бу берничә типтә булмый заманасы шундый карашлар төрле. Менә сезнең инде кайнана буларак әйме? Килин белән, килнигез белән, шулай ук оныкларыгыз белән ничек уртак тел табасыз? Дәшми каласызмы? Әллә инде үгет нәсихәт белән җиңәсезме ничегрәк? Энҗи ханым әйтик, ул теге Ruslardan kalgan bit teге atseydeti degen ne var bit? Ул әтиләр белән, әниләр белән балалар арасында ул теге гел сөешеп, көлешеп кенә yaşap bulmay. Azrak hazırki mına yaşlarga aytik, hazır bit azrak aytip kitik demokratiya degen söz bit kirip gitti bit. Şol bit hazır. Şuna göre olarga үзләренчә рәк кирәк. Мин инде тырышам, үзебезнекен азрак. Алар Аллага шөкер шунсы диндә. Диндә алар мәчетләргә дә йөриләр, мәчет укуларын да алып баралар. Ansı bütünüsü bizning uyda indi сөйләшүләр аларның әнике әтике. Onda Rusça сөйләшү ansın bir нәрсәдә эшләтеп булмый дип әйтик. Була да инде ул. Әзрәк шунда тырышабыз инде. Әзрәк. Мин моны теге килен белән Биянай арасында ул бит инде теге элекке заманнан калган шундый бер караш булган бит инде ул. Киленгә Биянай әйбәт түгел, матур түгел, Биянайга килен әйбәт түгел. Шуңа күрә мин тырышам күбрәк теге бер нинең бик әйбәт нинең ишеттем мин әйтем дип әйтик. Әзрәк сөйләшсәң, күп күрмәсәң, телеңе тыйсаң, әйбәт Биянай булырсың ди. Шуңа күрә әһәмиятем, моны юк кайтмаганнар бит инде дим. Ondan soň ул яш кешенең аның үзенеке бит инде. Менә хәзер миңа 80, аңа 50. Ул үзенчәрәк тырыша бит инде. Аңа теге кухняда да үзенчәрәк кирәк аның. Аш әзерләүдә, ризык әзерләүдә үзенчәрәк кирәк дип әйтик. Шуңа күрә мин менә сез әйткән сүз, мин күбрәк күрмәскә тырышам. Ondan soň мин теге нигә булай эшләдең дип миңа әйткәнем юк. Min әйтәм, каралым әйтәм, я тузы күбрәк төшкән, я тузы төшеп җитмәгән. Шулай дим мин аңа. Алай дисәң бит инде ул ничектер җиңелрәк бит инде ул. Аңа да җиңелрәк ул. Шуңа күрә ярый әни икенче карармын ди. Шуңа күрә мин инде аңа теге каты итеп әйтмим. Нигә моны булай эшләмәдең? Нигә моны булай эшләмәдең? Аннан соң Аллага шөкер, картлык көнебездә улым бик зур матур йортта тота безне. Безнең һәрберебезгә бүлмә бар. Менә Ширле бабай дидек. Ширле бабай үз бүлмәсендә, мин үз бүлмәмдә. Мин шулай дип тә әйтә алам менә. Әзрәк берәр сүз әйтәсем килсә, менәм дә китәм.
Үз бүлмеме. Рәхәтләнеп, китапларым бар, газетларым бар, журналларым бар, яза сәйберем дә бар, укы сәйберем дә бар. Аннан соң төшкәчтән бик әйбәт уже. Ошуда биткән бер нәрсә дә юк. Әйе, шулай. Менә шулай бит. Шуңа әйткәннәр бит инде, әйткәнең көмеш булса, әйтми калганың алтын диер бит. Аннан соң яшьләр инде, балалар, конечно, өйдә дәвани дә дәвати, конечно. Ансы инде бик әйбәт, бездә теге әбиләр, бабайлар юк. Бик әйбәт, молодцы. Алар инде хәлемне белеп торалар. Дәвани ни хәл, нәрсә эшлисең? Бу китаплар белән алар инде бик кызыксыналар бөтенесе белән дә. Шуңа күрә Аллага шөкер. Сирин апа, ул бит әле китаплар белән дә кызыксыналар дисез балаларыгыз бит. Менә ул дәвани үрнәк булып тора бит әле. Менә шушы эшләре, шушы кылган гамәлләре белән. Әле мин беләм, сез бит китап чыгардым дип, менә шәҗәрә төзедем дип кенә тик утыра торган кеше түгел. Сез һаман ниндидер планнар белән йөрисез. Мин маңгай сырларына уелган язмыш хатирәләре дигән менә икенче китабымны чыгардым. Моны бик язасым килгән. Менә бик бусына инде мин теге бик интекмәдем дип әйтик инде. Тегесендә бәлки интеккәнмедер теге. Монда инде әзрәк татарчага да Монда инде тәҗрибә дә бар. Монда инде тәҗрибә дә бар. Монда аннан соң теге укып чыккан китапларда бик ярдәм итте миңа. Аннан соң әйтик, менә шушы ТНБ ул теге тапшыруларын мин аларны калдырганым юк. Мин һәрбер халкым минем ул Ләйсәнә Садретдинованың мин аны прям инде кырына кирип утырасым килә. Эй, сөйлей матур итеп, әйтәм, ничек сөйлей бу шул шаклы матур итеп дим. Аннан соң миңа да әйтә башлады, каралы син бик сөйлей башладың, бик күп ни матур итеп сөйлей башладың. Әйтәм, өйрәнәсең, нишлисең инде. Шулай итеп, бу китапны мына аны бик теге авыр булмады дип әйтик инде. Ул үзенә күрә авырлыгы да булгандыр, барсы да бардыр. Аннан соң бу китапны менә аны да шушы тәкъдим итү мин кичәсен оештырдым. Кичә үткәннән соң шушы альбомны ясап барсына да бүләк иттем. Бик матур альбом булды. Ичендә бөтенесендә язуы да бар. Бөтенесе бик шат булды. Бөтенесен тараттым. Менә бит бер тик тормыйсыз Сирин апа, шаклар катмалы, субханалла. 1998 елда башлаган Альмир апа башлаган Сөембикә энеләре һәм сеңелләре дигән шушы шаклы матур конкурсны үткәрүдә ул заманнарда аңа бик авыр булган. Урыны җәннәттә булсын, ул мәрхүм булды инде. Менә бер шушы 10 ел араларында мин аңа ярдәм иттем. Бик зур ярдәм иттем дип әйтәсем килә. Аннан соң Айдар улым әйткән иде, әниде, тагын китап язасыңмы? Мәйтәм, улым хәзер китап язарга мәйтәм башта бик уйлар юк инде мәйтәм. Әмма ләкин мин әйтәм, менә Исмагыйль бабаңның укуларын үткәрергә, аның шәҗәрәләр бәйрәмнәрен үткәрергә, бу бит Нарышта, Октябрьскийда, бу Башкортстанда. Шуңа күрә бу бик зур эш дип уйлыйм мин. Менә шушларны үткәрергә улым мәйтәм, әйдә ниятлибез. Без Аллага шөкер ниятләдек моны. Нидә уразадан соң Алла бирсә, уразаларымны тотып чыгарга насыйп итсен, ярдәм итсен, көч-куәт бирсен. Шушыннан соң шушы эшне башкарырга дигән ниятне алдык. Апрель озагында дип. Менә хәзер әйтеп куям, менә шушы Исмагыйль хәзрәтнең шушы кул язмаларын, аларны бит аларга ничек бу китап, менә китап итеп чыгарырга дигән мин ният алдым. Китап итеп, бу Исмагыйль хәзрәт кул язмалары Мирас китабы дигән исеме дә бар. Менә шушыны хәзер бастырабыз, Алла бирсә. Аннан соң аны тагын таратырбыз бүтән кызыксынучыларга дип әйтик. Фурсаттан файдаланып әйтик, Раббым, рәхмәтуллаһи тәгаләм, көндә укыйбыз, сорыйбыз. Бүгенге көндә илләребез тыныч, имин булсын, барчаларыбызга да исән сау яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт, Сирин апа. Менә шушындый матур теләкләрегез белән без бүген үзебезнең тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Тапшыруыбызга килеп, менә шушлай чын күңелдән эшкерсез үз фикерләрегезне җиткергән өчен алга куйган ниятләрегез тормышка ашсын, насыйп булсын. Әле киләчәктә дә сезнең матур хезмәтләрегез турында ишетеп белеп торырга язсын. Алла бирсә. Иншаллах.
Hürmetli milleteşlerimiz, bugün Dünya Stüdyosunda konakta aktif hanımlarımızın birisi Sirine Selimşina Şahimerdanova idi. Enkemeni Enci Şehidinova alıp bardı. Kilesi şiraşularga kadar sağ olaşabız.